بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منكم رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى صحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Енді бүгін иншалла ақшамнан соң біз енді Рамазан ойға кірәбіз. Мұхаммед пейғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтты: "Иза дахала Рамаданун футихат абуабул джаннати ва хулиқат абуабу джаханнам ва сулсилати шаятин." Бұл хадисні енді Бухари һәм Муслим китереп, пейғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтты: Рамазан ойы кіргәч, жәннәт ишекләре ачыла, тамук ишекләре ябыла. Енді шайтаннарны багауга итеп куялар инде. Ягъни бәйләп куялар. Менә бу хадис пейгамбер саллаллаху алейхи ва саллям әйтте: Рамазан килеп җиткәч, жәннәт ишек ачык. Жәннәт ишек ачык, ягъни гамәлләр кыл дигән сүз. Изге гамәлләр күп итеп кыл. Җәһәннәм ишекләре ябык, тамук ишекләре ябык, ягъни гынахтан тукта дигән сүз, гынахлар кылма. Рамазан айда күбрәк тырыш изгелектә үткәрергә. Бәлки Аллаһ Тәгалә синең гынахларын кичерер, шушы Рамазан ай аркылы җумака кересен иншаллаһ. Шушы айда Ләйләтул Кадр бар, Кадр кичәсе бар. Аллаһ Тәгалә Кур'анда әйтә: "Инна анзалнаху фи ләйләтил Кадр." Дөреслекдә без Кур'анны Кадр кичәсендә индердек ди. Ягъни Ибн Габбас дигән зур галим, ул сахаба була. Шушы аятка комментарий бергәндә ул аңлата: Аллаһ Тәгалә 7нче күктән, анда 7нче күктә бар Лаухул Махфуз дигән шундый бер нәрсә, шушы Лаухул Махфуздан Кур'ан 1нче күккә иңдерелде Кадр кичәсендә ди. Яндары 1нче күктән Җибраил фәрештә 23 ел дәврендә Мухаммад пейгамбер саллаллаху аят белән иңдереп торды. Менә Аллаһ Тәгалә 7нче күктән 1нче күккә сразу бер төндә инде. Шушы 23 ел дәврендә Җибраил фәрештә Мухаммад пейгамбер саллаллаху Кур'ан китереп торды аят белән. Мухаммад пейгамбер саллаллаху шушы аятларны сахабаларга сөйләде. Сахабалар инде ул кем пейгамбер саллаллаху күргән кешеләр, иман китергән кешеләр, һәм иманда үлгән кешеләр. Бу сахаба дип атала. Кем Мухаммад пейгамбер саллаллаху күргән, иман китергән, һәм шушы иманда үлгән. Бу сахаба. Сахабалар шушы Кур'анны яздылар. Ул вакытта инде менә мондый кыягазлар булмады. Ул вакытта кем кайда язган инде? Хайваннарның тиреләренә язганнар, яфракларга язганнар, ташларга язганнар. Кемдер ятлаган. Ул вакытта инде барака килә башлады Кур'ан хафизлар, Кур'ан ятлаган кешеләр. Мухаммад пейгамбер саллаллаху вафат булганнан соң Кур'ан иңе беткәч, ул вакытта Абу Бакр була правитель, мусламаннарның җитәкчесе. Абу Бакр куша әмер бирә шушы галимнарны, Кур'ан хафизларны җыярга бер җиргә. Назначать итә специально бер язучыны, аны исеме Зайд бин Сабит дигән. Яңар шушы Кур'ан хафизлар, шушы галимнар әйтеп бардылар, уларны Кур'анны язды. Һәм берничә нускага күчереп, ислам дәүләтенең төрле почмакларга шушы Кур'анны андары җибәрделәр. Менә шушы Кур'ан безгә хәле килеп җитте, 1400 ел элек иңгән, һәм шушы Кур'ан бер хәрефе дә үзгәрмәгән. Бу 100% Аллаһ Тәгаләнең сүзләре. Шушы Аллаһ Тәгалә безгә Кур'анда әйтә: Рамазан ай җиткәч ди, ураза тотыгыз ди. Ягъни Рамазан ай җиткәч, шушы айны күргәч, уразага кирегез ди, ураза тотыгыз ди. Галимнар әйтәләр, шушы аяттан ураза
әмер ителде Аллаһ Тәгалә белән, әгәр дә ул балагатка ирешкән, ягъни балагатка ирешкән, русча әйтмеши половое созреваниедан соң инде. Кызлар инде, кемнең инде күрем каны башлана, шуннан башлана инде ул. Иратларның инде полюция башлангач, шуннан соң башлана аларның теге балагатка ирешү. Әгәр дә ул балагатка ирешкән, сау сәламәт икән, әгәр дә ул сәфәрдә түгел икән, ул вакытта шушы кешегә ураза тоту мәҗбүри. Тота савабы бар, тотмый икән гынахлары була. Гынахлы була инде. Ул зур гынахка. Галимнар әйтәләр, бу ураза тотмау Рамазан айда зур гынах дип. Һәм Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу әйтте, Рамазан айында нинди яхшылыклар бар, нинди нәрсәләр бар, нинди нәрсәләр эшләргә була. Рамазан ай килеп җиткәч, безгә кирәкми менә шундый рәвештә аны үткәрергә, теге мимолетом инде дип әйтмешли. Теге по течению дип әйтәбез инде. Алай кирәкми Рамазан ай үткәрергә. Рамазан айга керергә кирәк осознанно. Ничек намаз укырга без осознанно керәбез, ураза тотарга да без осознанно керергә тиеш. Ягъни, беренче без иман булырга тиеш Аллаһка. Икенче иман булырга тиеш кыямәт көне. Әгәр дә шушы ике иман юк икән, ураза тотуның файдасы юк. Аллаһ аны кабул итми. Аллаһ Тәгалә миңа шушы ураза тоткан өчен кыямәт көнендә әҗерен бирер дип, шуңар өметләнеп, без уразага керешәбез. Ягъни осознанно Аллаһ Тәгалә миңа шушы ураза тоткан өчен үзенең әҗерен бирер дип, уверенно. То, что Аллаһ та сиңа бирер дип ураза тотасың. Шикләнеп түгел, бирер микән, юк микән дип, балыкта бар микән, кыямәт көне булыр микән дип, әгәр дә шикләнсәң, Аллаһ сакласын, син диннән чыгып китәсең. Аллаһ Тәгалә синең гамәлләрне кабул итми. Шикләнмичә, уверенно, то, что Аллаһ Тәгалә бар, Аллаһ Тәгалә сиңа аны өчен әҗерен бирәчәк кыямәт көндә. Ураза тотканы өчен, намаз укыганы өчен, мәчеткә барганы өчен, һәр адым саен Аллаһ Тәгалә әҗерен бирер иншаллаһ. Без аңар шанабыз, шуңар шанып без уразага керешәбез иншаллаһ. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу хадисендә килә, ураза тотучының ди дугасы кире кайтмый ди. Кабул була ди. 3 төрле кешедән. Беренчесе, ураза тотучының ифтара хәтле дип килә инде. Ягъни ифтар алдыннан 10 минут калгач, 15 минут калгач, кирәкми анда сөйләшергә, башка вакыт лучше сөйләшик. Шушы вакытта лучше дуга кылыйк, Аллаһ Тәгаләдән дугалар сорыйк. Ялварыйк Аллаһ Тәгаләдән. Бүтән нәрсәне сорыйк, үзебезгә нәрсә кирәк. Ике дөньяны да сорыйк, бу дөньяны да сорыйк, теге дөньяны да сорыйк. Аның даже универсальный дуга бар Коръәндә: "Раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабаннар." Раббыбыз Аллаһ безгә бу дөнья нимәтләрен бир, безгә теге дөнья нимәтләрен бир, безнең тамак азаплардан сакла. Бездән Аллаһ Тәгаләдән, безгә Аллаһ Тәгаләдән сорарга кирәк ике дөньяны. Бу дөньяны нәрсә без сорыйбыз? Үзебезгә нәрсә кирәк дөньяда, шуны сорыйбыз. Бүтән әйберне, хәләл әйберне инде. Бигрәк тә нәрсә сине шушы вакытта волновать итә, нәрсә кирәк сиңа шушы вакытта. Син яшь икән, өйләнәсең килә икән, сора ул вакытта Аллаһ Тәгаләдән хәләл җифәтне. Сәламәтлегең юк икән, Аллаһ Тәгаләдән сора сәламәтлекне. Мискин факир икән, Аллаһ Тәгалә сора ризыкны, байлыкны сора. Аллаһ та бирер иншаллаһ. Андары бигрәк тә сорыйбыз без Аллаһ Тәгаләдән бик мөһим, үлем вакытында без ничек үләбез. Андый вакыты безгә бөтенебезгә килеп җитәчәк. Үлем түшәге. Аллаһ Тәгаләдән дуга сорыйк, я Рабб, Алла, үлем түшәгәндә ятканда миңа иман белән теге дөньяга күчәргә насыйп ит дип. Иман белән. Бигрәк тә бик мөһим иман белән. Иман белән күчсәң, Аллаһ Тәгалә синең гөнаһларын кичерсә, кабердә дә газап булмас, ләззәт булыр. Кыямәт көндә дә газап булмас. Иншаллаһ Аллаһ Тәгалә җәмәгатькә кертер иншаллаһ Тәгалә. Бик мөһим Аллаһ Тәгаләдән сорарга кирәк, Аллаһ Тәгалә безнең гөнаһларыбызны кичерсен дип. Астагфирулла дип әйтү, астагфирулла. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу 70 мәртәбә астагфирулла дип әйткән. Кайбер башка риваятларда килә 100 мәртәбә Аллаһ Тәгаләдән гафу сораган. Астагфирулла дигән сүз, я Рабб, Алла, минең гөнаһларымны кичер. Ягъни мине гафу ит дип дигән сүз астагфирулла. Менә Аллаһ Тәгаләдән сорыйк шушы дугаларны.
Сұрык дуаларны кабердә газап булмасын дип, Аллаһ Тәгалә кабер газабыннан коткарсын дип, кабердә ләззәт тормышым булсын дип, рахат тормыш булсын дип, кабердән соң кыямәт көннән соң җумака кертсен дип, шушы дуаларны сұрыйк. Менә ифтар алдыннан 1-10-15 минут калгач, 2 көн сайын сорасак, бик күркәм була, иншаллаһ. Андары гаделе имамнан, инде гаделе имам дуга сораса, аның дугасы кабул була. Гаделе имам, бу гаделе патша, моның астына керә инде. Гаделе губернатор буламы ул? Гаделе любой җитәкче монда керә инде. Хоть син даже семьяда җитәкче, син ир кеше, син семьяны җитәклисен, син гаделле булсан, мәсәлән, Аллаһ Тәгалә сине кабул итә иншаллаһ. Гаделе имам, мәчетнең имамы да булырга может монда, гаделе имам. Шушы гаделе имамнан дуга кире кайтмый кабул була дигән. Һәм өченчесе мазлумның дугасы дип килә. Мазлумның дугасы рәнҗетелгән кеше. Мәсәлән, кемнедер рәнҗеттеләр икән, аның дугасы кабул була дип килә. Менә 3 төрле кешедән дуга кире кайтмый кабул була. Беренчесе ураза тотучы, икенчесе гаделле имам, өченчесе рәнҗетелгән кеше дип бу хадистә килә. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу хадисендә килә, пәйгамбәр саллаллаһу әйтте: "Куллу гамалин бни Адама лаху." Адам баласының гамалы ди, аның өчен ди. Ал-хасанату би-гашри амсалика иля 700 дифин. Пәйгамбәр саллаллаһу әйтте, уннан алып 700 хәтле әҗир биреләчәк ди, һәм моннан да күбрәк ди. Нинди генә гамал кылмасын, Аллаһ Тәгалә аның өчен әҗирен бирәчәк. Әгәр дә син Аллаһ ризалыгы моны кылсан, һәм Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу бу гамалны эшләгән булса, ике шарты туры килсә, Аллаһ Тәгалә кабул итә, әҗирен уннан алып 700 хәтле, һәм моннан да күбрәк бирәчәк иншаллаһ. Илля сиям. Илля демәгәр Аллаһ Тәгалә әйтә, уразадан башка ди. Файнуху ли ва ана аҗзи бихи. Дөресектә шушы ураза ди, минем өчен ди. Һәм мияны үзем ди, әҗирен аерым бирәчәкмен ди, ул кыямәт көнендә. Тәрәка шахватаху. Ул үзенең шафатын калдырды ди. Ва тагамаху, үзенең ризыгын калдырды ди. Ва шарабаху, үзенең ишемлеген калдырды ди. Мин әҗәли, минем ишем ди, Аллаһ Тәгалә әйтә. Ягъни без ураза тотканда шахватны калдырабыз. Ягъни тон атканнан алып кояш баяганча хәтле ул вакытта интим әйберләр рухсат ителми. Ул уразаны боза. Ашаудан тыелабыз, ишемлектән тыелабыз. Кем өчен? Аллаһ өчен. Аллаһ Тәгалә әйтә, ул минем өчен ди. Карагыз, шушы 3 нәрсәне Аллаһ Тәгалә искә төшерә. Ашау, шахват һәм ишемлек. Шушы ашау, без ашауны яратабыз. Тәмне ашарга яратабыз. Ул безнең тәнгә керә, ул безгә теге сәламәтлек тә бирә, ул безгә көч-куат та бирә. Без ашауны яратабыз. Без шахватны да яратабыз, хатын-кызларны яратабыз. Без ишемлекләрне дә яратабыз. Но без яраткан әйберне көн дәврендә калдырабыз Аллаһ ризалыгы өчен. Теге врач кушкан өчен дә түгел. Мәсәлән, врачлар әйтәр бит диета тотырга. Сәламәтлек өчен дә түгел. Сәламәтлек өчен ураза тотсаң кабул булмый, Аллаһ ризалыгы өчен кирәк. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, минем өчен ди. Шуның өчен мин аны әҗирен аерым үзем бирәчәкмен ди кыямәт көндә ди. Лисойми фархатан. Ураза тотучының 2 сөенече бар ди, 2 шатлыгы бар ди. Фархату гинда фитрахи. Беренчесе шатлыгы ифтар вакытында, авыз ачканда сөенәбез. Ва фархату гинда лиқой раббики. Һәм икенчесе ди, үзенең Раббысы белән чырашканда кыямәт көндә. Менә ураза тотучының 2 шатлыгы бар. Беренчесе авыз ачканда бу дөньяда. Без көне буе ураза тоттык. Көне буе ашаудан, ишүдәнлектән тыелдык. Аллаһ Тәгалә Куръанда әйтә, ураза буенча ураза тоту. Уразадан соң аят килә. Аллаһ Тәгалә сезгә җиңеллек теләй ди, авырлык теләми ди. Без уйлыйбыз, ни җиңеллек, бит ураза тотабыз. Уразада ни җиңеллек булырга мөмкин инде? Или намазда ни җиңеллек булырга мөмкин монда, хаҗда? Аллаһ Тәгалә әйтә, юк, монда җиңеллек ди. Менә шундый кагыйдә бар дөньяда, җиңеллек килми кешегә, пока авырлык булмыйча.
Только авырлык килгәннән соңна җиңеллек килә. Коръәндә аят бар: "Фа инна мa'ал усри юсра, инна мa'ал усри юсра." Дөреслектә авырлык белән җиңеллек ди, авырлык белән җиңеллек ди. И Аллаһ Тәгалә авырлыкны бар кылды ни өчен? Җиңеллек өчен. Мәсәлән, син кирдең икән, университетка укыйсың икән. Син телисең җиңеллекне. Ну, пожалуйста, укыма алайса. Укымасаң нәрсә була сиңа? Сиңа җиңеллек булмый, авырлык кына була, син диплом ала алмыйсың. Моны кирәк авырлык белән үтәргә, укырга кирәк, ятларга кирәк, экзаменнар бирергә кирәк, авырлык үтәргә кирәк. Андары гына экзамен биргәч кенә ахырда сиңа җиңеллек килә, син диплом аласың. Нәкъ шулай ук йорт кирәк икән сиңа. Җиңеллек белән килми ул сиңа йорт. Җиңеллек белән килми, аны салырга кирәк. Кемдер гомер буе сала. Андары шунда керәбез, аш үткәрәбез, Коръән ашлары үткәрәбез, сөенәбез. Авырлык аша үттек, җиңеллеккә күчтек, әлхәмдүлилләh. Ураза тотабыз, ашаудан тыелабыз, ичемлектән тыелабыз, шәһвәттән тыелабыз. Авырлык. Но мондый авырлык үтмичә, теге дөньяда җиңеллек булмый. Теге дөньяда җмах булмый. Пока шушы авырлыкны үтмисең. Пока 5 вакыт намаз укымыйсың, пока Рамазанны ураза тотмыйсың, пока шушы авырлыкны үтмисең, сиңа җиңеллек булмый. Но җиңеллек бу дөньяда да килә ул. Авыз ачканда җиңеллек килә, сөенәбез. Һәм икенчесе теге дөньяда Аллаһ белән очрашканда сөенәчәкбез иншаллах. Вал хулуфу фамми саими атьябу индаллаһи мин рихил миск. И дәвам итә шушы хадистә, кутси хадистә. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям әйтте, ураза тотучының ди авызыннан ис чыга. Булай начар ис чыга инде. Именно бу начар ис Аллаһ каршында миск исеннән дә тәмнерәк дип килә инде. Миск мускус. Намында бер кеше миск китерде дигәндә инде, аның тәмне чыгып тора инде. Без аны сибәбез. Бу одеколон кебек әйбер инде ул. Именно шушы безнең авыздан чыккан начар ис Аллаһ каршында шушы мускус миск исеннән дә тәмнерәк дип килә. Шушы хадистә. Бу хадисне Бухари һәм Муслим китерә бу хадисне. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям әйтте: Рамадан иманы ва ихтисабан гуфира лаху ма тaqaddama min dhanbihi. Бу хадисне Бухари һәм Муслим китерә. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям әйтте: Кем Рамазан айда ураза тотады иманы белән, ва ихтисабан савапны өмет итеп, аның гынахлары кичерелә ди. Аның гынахлары кичерелә ди. Карагыз, монда шарт бар. Беренчесе шанып Аллаһка, что ул безгә әҗерен бирер дип. То есть бер иман белән, андары шанып Аллаһ безгә аның әҗерен бирер дип. Шул вакытта Аллаһ Тәгалә әйтә, Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям әйтә, кешенең гынахлары кичерелә ди, иншаллаһ. Андары тан хадистә килә: "Мен кама Рамадан иманы ва ихтисабан гуфира лаху ма тaqaddama min dhanbihi." Бу хадисне Бухари һәм Муслим китерә. Монда килә кем намазда тора ди. Ягъни кем таравих намазлар укый ди иман белән. Менә монда ясту намазы, анда таравих намазы. Иман белән шанып Аллаһка, ва ихтисабан савапларны өмет итеп, аның элекке гынахлары кичерелә ди. Менә ике хадис килә: ураза тотып һәм таравих намазларга йөреп, Аллаһ Тәгалә безнең шушының аркылы гынахларыбызны кичерә иншаллаһ. Бик мөһим Аллаһ Тәгалә безнең гынахларны кичерүе. Кабергә кергәч без газапланмыйбыз, кыямәт көне газапланмыйбыз, иҗмака керәбез иншаллаһ. Андары Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллямның хадисләрендә килә: "Афдалу садақати садақатун фи Рамадан." Иң яхшы садака, бирелгән садака Рамазан аенда ди. Хадисләрдә килә: Мухаммад Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям иң юмарт кеше булган. Әмма Рамазан ае җиткәч, тагын да юмартлырак булган икән. Тагын да юмартлырак булган. Безгә дә шушы Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллямнан мисал үрнәк алып, Рамазан ае җиткәч, тагын да юмартлырак булырга тырышырга кирәк. Иманда тагын Коръән аятка килә: "Ва итгаймуна тагама ала хуббихи мискина ва ятима ва асира." Кайсылары ди ашаталар, то есть мискиннәрне ди, хәтта үзләре яраталар ди шушы нәрсәне ди, но мискиннәрне, ятимнәрне, әсирләрне ашаталар ди. Иннама нутгимукум ливаҗхи Илаһи. Дөреслекдә без аларны ашатабыз Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен генә ди. Ла нуриду минкум җазаа. Без сездән бер нинди әҗер теләмибез ди кешеләрдән. Вала шукура һәм шөкрлек тә теләмибез ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә безгә монда аната, мискиннәрне ашатканда, ятимнәрне ашатканда, садака биргәндә, әсирләрне
ашатканда. Без моны эшлибез кем өчен? Аллаһ ризалыгы өчен. Садака бирәбез, без шушы кешедән өмет итмибез шөкерне дә, рәхмәтне дә. Ул рәхмәт әйтергә тиеш. Без ананы өмет итмибез, без өмет итәбез Аллаһтан. Аллаһ безгә аның үзенә әҗрен бирер дип иншаллаһ. Яндары Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям әйтте: "Айюма муъминун атгаму муъминан ала джугhi атгаму Аллаһу мин самарил джаннах." Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям әйтте: "Айю муъмин атгаму муъминан." Ни дигән булмасын, иманлы кешене ашата икән ди. Аш вакытында Аллаһ Таала шушы кешегә иҗмакта ризык бирер ди. Һәм ومن سقى مؤمنا على ظمأ سقاه الله من الرحيق المختوم. Кем сусаган кешене ишертә ди. Аллаһ Таала ишертер ди иҗмактагы ишемлек белән ди. Ягъни ураза тотучы, ул инде ашасы да килә, аны чәсе дә килә. Монда керә иншаллаһ. Әгәр дә без ураза тотучыны ашатсак, ураза тотучыны ишертсәк, Аллаһ Таала безгә иҗмакта ризыкны бирер, иҗмакта ишемлекләр бирер дип килә хадистә. Иншаллаһ. من فطر صائما كان له مثل أجره غير أنه لا ينقص من أجر الصائم شيء. Пәйгамбәр Мөхәммәд саллаллаху алейһи ва саллям әйтте, кемдә ифтар кылдырта ди ураза тотучыны, авыз ачтыра, аңар шулык әҗере булачак ди ураза тотучының ди. Bir кешенең ураза тотучының асабы алса, 10 кешенең 20 кешенең инде. Субханак ва бихамдик ашһаду ан ла илаха илля анта астагфирука ва атубу илейк ва самиъу дуа. إن الله والملائكة يصلون على نبيه يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من صلى وصام اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد بعدد من قعد وقام وصل وسلم عليه وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكة المقربين وعلى أهل طاعتك أجمعين من أهل السماوات والأرضين وارحمنا واحشرنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ارحم الخلفاء الراشدين أمراء المدينة الذين قضوا بالحق وكانوا يعدلون اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات ورافع الدرجات ومنزل البركات وقاضي الحاجات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الدين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله العلي العظيم الحي القيوم يذكركم واشكروه يزيدكم واستغفروه يغفر لكم ولذكر الله تبارك وتعالى أعلى وأول وعز وأجل وأعظم وأتم وأكبر وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وأقيم الصلاة.